Мен аптекага келдим, ул түрк шәй җизане була. Сезне иң популяр һәм эффектив витаминнар белән таныштырам. D3, K2 сөякләр һәм бөтен организм өчен кирәк. Магний тынычландыра, йокыны яхшырта, күзән җыеруларны бетерә. С витамины иммунитет һәм тимер эшкәртелү өчен кирәк. Йод калкан сыман бис һәм бөтен организм өчен. С, Д, цинк иммунитет өчен иң кирәкле витаминнар комплексы. Хром, цинк, селен һәм биотин һәрберсе үзенчә кирәкле. Артрофлексны буыннар, кимерчәкләр һәм умырткалык өчен алалар. Иммунол балаларга иммунитет өчен сироп. Бәби көтүче һәм имезүче әниләр өчен менә бу комплекс бик популяр. Балаларга да, олуларга да яхшы тимер препаратлары бар. Бавыр өчен яхшы комплекс дип бөтен аптекада да менә шушыны киңәш итәләр. Сез Төркиянең нинди витаминнарын яратасыз? Комментарийларга языгыз. Мин бу препаратларны Казанга да кайтарам. Кирәк булса, директка мөрәҗәгать итә аласыз.